Ул да вафат булды инде, аның да хәбәре килде. Менә узган елмы соң Флюра апа Закирова вафат булды. Безнең техничка булып эшләде гомер буе. Бу исән сау әле безнең. Зарим апа юк, пенсиядә. Бусы инде аның янында менә безнең типография коллективы. Ул апаларны да беләсез инде, сабалар булса. Әзрәк әзме күпме күреп белсен теге, һөнәргә таба тартылсын дигән максатлар белән эшләнелә инде. Һәм без анда әле үзебезнең теге ничек итеп газетаны бүгенге көндә чыгарабыз һәм элек ничек эшләгәннәр. Шуларны күрсәтәбез инде. Менә аларны без монда алып керәбез беренче дә борынгыдан таныштыра башлыйбыз шулай итеп. Менә шуннан күз алласын бала, фикерләсен. Фәиз дип бик ихтимат кеше булган бит инде ул, бөтен кул язмалары менә бу тагын сала мәзәкләренең оригиналы дип әйтик инде моны. Үзенең җыеп барган һәм ул бер вакытта да теге язган әйберләрен ташламаган ул. Нинди черновик булса да, менә бу шулай итеп җыеп барган инде бөтен әйберен. Бәк күп бундый әйберләр бездә бәк күп. Шул истәлекләре Талгат Саматовичның, бусы Америкадан кайткан сәгать. Бу телефон, бу телефонны инде мәктәп шул бала һөнәр буенча Рөстәм Абдурович әйткән, балалар килүгә шушыны апа, пожалуйста, сатыгыз әле 1 меңгә генә дип тә сораучылар булды инде. Шунда ук безгә тапшыра да, без аны шулай итеп истәлеккә саклыйбыз. Киләчәк буынга. Ага, бу Кызыл Мишәдәге Ак Чәчәк балалар бакчасы шул вакытта ачылган икән дип. Бу бәлки хәзер кызык та түгел, но киләчәк буыннарга бер зур истәлек булып калачак. Әйе. Нигездә менә шулар безнең тыйнак кына музеебыз. Монда аерым килеп карап йөрергә буламы? Була, пожалуйста. Кертәсезме? Конечно. Без бит инде вторник, четверг көне газетаны җибәрәбез. Иртә баштан шушылай итеп салып куябыз да, но көн ахырына бу верстка саклана дигән сүз түгел. Чөнки бер генә телефон звоногы булды, хәзер безгә шундый госзаказ килде. Кайсыдыр материал алына, аның урынына икенчесе куела. Менә шулай итеп, без инде сәгать 4-тә расписание нигезендә газетаны җибәрергә тиеш. Идел пресс графикка куйган. Без инде Яңа ел газетасын сәгать 12 туларга ничә минутта җибәрдек? Шул 12 туларга как раз җитештек инде. Без кайтып Яңа ел каршыларга өлгердек. Менә, әйе, монда беркемгә дә безнең моң-зарыбыз юк. Монысы инде үзебезнең һәм техниканың эшләп бетермәве. Без көндәлек газетаны җибәреп барабыз. Менә алар бер генә сан килми калса, я булмаса бер генә фотода нинди дә булса әйбер табыла икән, шулай ук безгә кире хәбәр килә инде. Менә Фәрияз эшләгән вакытта Балык бистәсеннән без Балык бистәсе белән нәрсәсе белән алар безгә бердән якын, икенчедән без аның белән аралаша идек. Гази Хәзәпович дигән шагыйрь, менә бик яхшы беләсез инде. Менә алар белән без аралаша идек. Хәзер ара-тирә барган җирләрдән алып кайтабыз. Менә Кукмара газетасы безнең Фәрдә Фәрдинне алып килде. Әле алар менә атнага бер генә чыга башладылар толстушка формасында. Аны алып килде без. Теге язылышучылар күп булу буенча, янда текстлар буенча, формат буенча шундый какой-то бер ярыш бармы газетлар арасында? Безнең Габит абый, дөресен әйтергә кирәк, көндәлек шул ярыш белән яшибез инде. Монда менә әйтәм, Юк, тегендә итог чыгарыр кирәк. Ел ахырында без рейтингны һәрберсе, әйе, менә басма, ни буенча, изданиелар буенча аерым, сайт буенча аерым, социаль челтәрләрдә сез ничек итеп аерым, телевидение аерым, радио аерым, һәрбер часына итог ясалып тапшырыла һәм ни дә чыгарыла, үзенең таблицасы чыгарыла, үзеңнең кайда икәнлегеңне күрәсең. Теге Ничек икән? Кайсы колхозда күпме чыгалар дигән шикелле. Нәкъ шулай, нәкъ шулай. Ярыш экраны шикелле, нәкъ шундый ук әйбер бездә дә бар. Сезнең ул газетегездә фәлән дип язган идегез, менә мин шуңа карата үземнекен язам сезгә дип постоянно менә шушындый ни бара. Күп шул хәтле информация керә дип әйтәм инде. Менә Камил абый, мин бу сүзегезгә кушылам да һәм рәхмәт кенә әйтәм, искә төшергәнегезгә, әйеме? Без сайтны ачып карасагыз, сайтның уң ягында язылган. Сорауларыгыз булса, мөрәҗәгать итегез дип. Зур ни белән тора, хәтта ачып та күрсәтә алабыз аны. Менә газетада да без бит инде кайта аваз булсын. Әгәр дә үзегездә фикерләрегез бар икән, языгыз дип. Сорыйбыз без аны, сорыйбыз. Белмим, ул кирәк микән ул, кирәк түгел микән ул, мәсәлән, сөйләм теленә, язу теленә кертәләр. Ну, үзебезнең гади татарча аңлата торган, ну, хотя бы бир инде нәрсәсен. Фактически сүзен, име? Җәяшенә бир, әзрәк аңлатмалы сүзен. Әйе, мәсәлән, татарчага аңлатыр инде. Әйе, менә ул бит нәрсә җитешми инде хәзер. Мин теге Саба район газетасы буенча әйтмим мин аны. Әйе, гомумән шулай, гомумән шулай. Бик күп чүпләнде инде нәрсә. Сөйләм телендә дә чүпләнде. Читтән кергән Читтән кергән теге яңалыклар керде дип әйтү, бу яңалыкны кертергә кирәк. Бу аңа үзебезчә аңлатма белән или Bez